Hayırlı ерте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Сәүдә уңайлыклары арта. Татарстан Санкт-Петербургка кадәр контейнерларда йөк ташуны оештырды. Татар Чуваш ашамлыклары табынны бизәде. Буа районының югары Лашчы авыл җирлегендә уңыш бәйрәме булды. Мәктәпләрдә спортка игътибар арта. Регби уены буенча мәктәп лигасы ярышының республика финалы узды. Татарстан Санкт-Петербургка кадәр контейнерларда йөк ташуны оештырды. Санкт-Петербург-Татарстан портлары маршруты буенча даими хәрәкәт башланды. Хәзер Татарстан предприятиеләрендә җитештерелгән товарлар чит илләргә расписание буенча контейнерларда озатыла. Чит илләрдән алынган товарлар да шул ук рәвешле Татарстанга китерелә. Беренче поезд 60-ка якын контейнерны сыйдырды. Аннан Татарстанда җитештерелгән товарларны чит илләрдәге заказчыларга җибәрәләр. Поездлар Татарстан, Санкт-Петербург маршруты буенча йөри. Это бесшовная цепочка прохождения товаров. Товарларны шундый алым белән ташу барлык яктан да уңайлы. Бу бердәм чылбыр булып тора. Изгелекләргә юл куелмый. Истәмә эш урыннары да булдырылды. Инфраструктура да яңарыш кичерде. Элек республика контейнер ташуның глобаль челтәренә кертелмәгән иде. Бу предприятиеләрнең чит илләр базарында абруен киметте. 30 июньдә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Көнчыгыш Европа Майерс генераль директоры Жолт Катын белән стратегик хезмәттәшлек турында килешүне имзалады. Аның буенча Татарстан һәм Россиянең ире портлар арасында даими йөрүче контейнер маршрутлары булдырыла. Халыкара элемтәләр яңа баскычка күтәрелә. Мы работу начали пару месяцев назад. Без эшне берничә ай элек башладык. Башта Татарстанга чит ил поездлары җибәрелде. Хәзер чит ил дигән экспорт белән бәйләделәр. Ул импортерларга да, экспортерларга да логистиканы яхшыртырга, товар алмашуны арттырырга мөмкинлек бирә. Безнең планнарыбыз менә бу челтәрне алга таба да үстерү. Фәрит Габделганиевның әйтүенчә, Татарстан эшмәкәрләренең товарларын сату, базарларны киңәйтү республика җитәкчелеге контролендә тора. Уже построены десятки. Республикада күп миллиард сумлык товар алмашу буенча маркетингларның бүлү үзәкләре төзелә, кирәкле инфраструктура булдырыла. Хәзер безнең алда тагын бер мөһим бурыч тора. Сүз логистик процедураларны гадиләштерү, шулай ук транспорт хезмәтләренең бәясен киметү турында бара. Контейнерлы ташулар нәкъ менә шушы таләпләргә җавап бирә. Шулай ук Татарстаннан Новороссийск портына контейнер поездлары йөри башлар. Кытай белән Татарстан арасында товарларны турыдан-туры тимер юлда ташу җайга салыныр дип көтелә. Айзилә Батырханова, Ралина Абрамова, Татарстан яңалыклары. Хәзер парламент хәбәрләре. Яңа көчләр белән яңа сәяси сезонга парламентарийлар Дәүләт Думасына депутатлар сайлау кампаниясенә йомгак ясады. Нәтиҗәләр белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Россия үзәк сайлау комиссиясе җомга көнне Дәүләт Думасы депутатлары сайлауга йомгак ясады. Тавыш бирү җитди тәртип бозуларсыз узды. Сайлау кампаниясе безнең республикада да оешканлык белән үтте. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта үзәк сайлау комиссиясе җитәкчесе Андрей Кондратьев хәбәр итте. Ул тагын бер кат тавыш бирү нәтиҗәләренә йомгак ясады. Журналистларның сорауларына җаваплар бирде. Бу сайлаулар иҗтимагый контроль дәрәҗәсе буенча моңарчы күрелмәгән сайлаулар буларак тарихка кереп калыр. Сәяси партиялардан һәм иҗтимагый оешмалардан 16 меңнән артык күзәтүче, участокларда видео теркәү, ихтыяр белдерү һәм тавышларны санау барышының ачыктан-ачык системасы. Сайлау комиссиялары әгъзаларының да бурычлары артты. Мы видим, что не было столпотворений, не было пиковых нагрузок на участок, как это происходило при однодневном голосовании. Сейчас это было все очень ровно, спокойно. И, безусловно, здесь в данном случае, я считаю, это совершенно обоснованным решением было трехдневное голосование. Я думаю, что оно будет и в дальнейшем выноситься на обсуждение. Айрым рәхмәт сүзләре гражданнарның сайлау хокукларын координациyaлаган барлык ведомстволарга, сәламәтлек саклау министрлыгына, Роспотребнадзорга, Эчке эшләр, гадәттән тыш хәлләр министрлыгына әйтелде. Андрей Кондратьев тагын бер кат саннарны искә төшерде. Участокларга сайлауларның 79% диярлек килгән. Сәяси конкурентлардан зур айырма белән җиңүне бердәм Россия яулады. Икенче урында КПРФ. Шулай ук ЛДПР һәм Справедливая Россия за правду партиялары лидерлар арасында.
Журналистларның сораулары арасында Мәскәү үрнәгендә республикада дистанцион электрон тавыш бирүне куллану мөмкинлеге. Техник яктан Татарстан моңа әзер. Шулай да соңгы карар экспертлар белән иҗтимагый фикер алышулардан соң кабул ителә. Электронное голосование – это дополнительная опция, дополнительная возможность для избирателя. Она не будет заменять традиционные формы голосования. И поэтому я считаю, вот экспертиза, общественная экспертиза с привлечением экспертов, обсуждение общественное, которое в конечном итоге должно дать почву для принятия решения этого. А с точки зрения Центральной избирательной комиссии мы абсолютно готовы. Участокларда вакцинация пунктларын оештыруны айырым билгеләп үттеләр. Алар 848 иде. Грипптан һәм ковидтан прививканы 24 мең кеше ясаткан. Дума компаниясеннән тыш айырым округларда республика парламенты һәм җирле совет депутатларын сайлауларда узды. Муниципаль сайлауларга нәтиҗәләр территориаль сайлау комиссиялары республика үзәк сайлау комиссиясенә мәгълүматларны тапшыргач, бераз соңрак ясала. Сайлау нәтиҗәләренә танылган политолог Казан федераль университетының юридик факультеты кафедра мөдире Евгений Султанов бәя бирде. Узган атнада парламентарийлар Дәүләт Советының көзге сессиясын башлап җибәрде. Көн тәртибендә 30-дан артык мәсьәлә каралды. Депутатлар Россия хөкүмәтенә ана капиталына акча җибәрү кагыйдәләрен үзгәртү үтенече белән мөрәҗәгать итте. Иннополис шәһәр территориясында югары автоматлаштырылган транспортны гамәлгә кертү буенча эксперименталь мәйданчык була ала. Яңа көчләр белән яңа сәяси сезонда. Парламентарийлар Дәүләт Думасы депутатлар сайлау кампаниясына йомгак ясады. Көн тәртибенә ана капиталы алу кагыйдәләрен үзгәртү үтенече белән Россия хөкүмәтенә мөрәҗәгать итү кертелгән иде. Дәүләт торак фондының торак шартларын яхшыртуга сумманың берилешен республика ярдәме хисабына түләү схемасы хәзер туктатылды. Федераль үзәкнең махсус карары кирәк. На учете на улучшение жилищных условий по данной программе состоят 12 тысяч семей бюджетников. Парламентның тагын бер мөһим карары Иннополиска кагыла. Анда 8 пилотсыз такси аварияларсыз һәм һәлакәтләрсез йөри. Яңа технологияларга тест ясау турында яңа федераль законда цифрлы технологияларга тест ясау эксперименталь режим кертүнең башка кагыйдәләре язылган. Аның асылын профильле комитет башлыгы Александр Тыгин җиткерде. Механизм установления экспериментальных правовых режимов предусматривает наличие инициативного предложения в адрес федерального органа власти. Бәхәсләр транспорт салымы турында республика законына үзгәрешләр керткәндә барлыкка килде. Парламентарийлар Платон системасы буенча салым түләүче транспорт компанияларына субсидиялар бирүне сорый. Кадрлар мәсьәләсе дә каралды. Парламент составын 2 яңа халык ышанычлысы Эмиль Хөснетдинов һәм Ринат Сибгатуллин керде. Алар элеккеге хезмәттәшләрен алыштырды. Депутатлар Иҗтимагый палатаның Дәүләт Советыннан 3 әгъзасын да раслады. Узган атнада Республика Дәүләт Киңәшчесе Минтимер Шаймиев адымнар билимгә һәм татулыкка юл проектын гамәлгә ашыруда катнашучылар белән очрашты. Алар арасында парламент депутатлары да бар иде. Дәүләт Советында җиңү диктанты патриотик акциясына йомгак ясалды. Татарстан яңа гасыр депутатлар төркеме утырышында сугыш елларында тылда балалар һәм яшьләрнең хезмәт батырлыгы турында фильм төшерелде. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз. Казанда ТЭК регби уенда бул дип аталган мәктәп лигасы ярышларының республика финалы узды. Яшь спортчылар спортның бу төре белән берничә ай гына шөгыльләнсәләр дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Укучыларга регби уены белән мавыгу мөмкинлеген Татнефтьнең хәйрия фонды гранты бирде. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Регби тәвәккәлләр, көчлеләр уены. Яшь спортчылар өчен ТЭК регби уенының куркынычсыз төре бар. Җиңелләштерелгән кагыйдәләр буенча бәрелешсез уйнау. Финалга көчлеләрнең дә иң көчлеләре чыкты. Анда республиканың 10 районыннан килгән командалар көчләрен сынады. Күбесе әле берничә ай элек кенә регби кагыйдәләре белән бөтенләй таныш булмаган укучылар. Хәзер үз районнары данын яклыйлар. Я их собрал, один возраст, и вот мы начали тренироваться. Мин командага 1 яшьлекләрне җыйдым. Без шөгыльләнә башладык. Барысы да кызыграк була барды. Башка балалар да уенга тартылды. Менә шулай итеп яхшы уенчылар тупладык. Әле генә беренче уенда көндәшләрне оттык. Бу командалар өчен әле беренче ярышлар гына булуга карамастан яхшы уйнадылар. Уеннар югары дәрәҗәдә уза. Командаларның ярышка яхшы итеп әзерләнүләре күренеп тора. Әзерләнергә вакытлары да бар иде. Финал уеннары бик кызыклы булыр дип уйлыйм. Регби кебек спорт төре белән укучылар Татнефть хәйрия фонды тарафыннан бирелгән грант ярдәмендә шөгыльләнә башлады. Проектның максаты яшьләрне спорт белән кызыксындыру. Мы провели
обучение в 10 районах Республики Татарстан учителей физической культуры. Biz Respublikanın 10 rayonunda gümumi bilim biri учреждениеләренең физкультура укытучыларын әзерләдек. Шуннан соң Регу белән кызыксынган 10 мәктәпне сайлап алдык. Грант нигезендә аларны мәктәпләрдә тек регби дәресләре өчен кирәкле җиһазлар белән тәэмин иттек. Зона ярышлары узды, хәзер финал ярышлары бара. Турнирда җиңүчеләр республика данын бөтен Россия табында яклый. Айзилә Батырханова, Ия Кислицына, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарларда Сөмбілә, Шуаш халкында Керсари, икесе дә уңыш бәйрәме мәгънәсенә ия. Буа районының югары Лашчы авылы мәдәният йортында ике милләт халкы әлеге көз бәйрәмен бергәләп билгеләп үтте. Уртак бәйрәмнең куанычлы мизгелләре турында киләсе репортажда. Кунаклар уңыш бәйрәменә буш кул белән килмәгән. Һәр кайсы быелгы нимәтләрдән тәм-тым пешергән. Татарларда көзге табын күрке ул әлбәттә кабак бәлеше. Халидә Насреддинова аны инде ничә еллар кайнанасы өйрәткәнчә пешерә. Мин ясаганда biraz гына шипрә кушам. Шипрә кушам, башта сөт кушам, аннары шипрә белән песок, шикәр кыма кушам и аннан соң шуннан biraz генә бер 10-15 минут көпәтеп алам да, шуның өстенә 3-4 кашык сыек май салам, 3-4 кашык каймак салам, 3-4 кашык сыер май салам. Ә менә Шуаш халкында уңыш бәйрәме Керсари дип атала. Ул көзге сыра бәйрәме дигән мәгънәгә ия. Элегелектән әлеге эшенлекне үзләре генә белгән рецепт буенча өйләрендә әзерлиләр. Первым делом, вот когда уже осенью начали готовить. Көз көне яңа уңыштан сыра ясый башларалыннан иң элек бөртекләрне шыттырып киптергәннәр. Моның өчен авылда махсус кирәкләр булган. Бу эштә бөтен авыл халкы катнашкан, җырлап биеп күңел ачканнар. Өйдә кайнатылган сырадан тыш табынга тагын чыгыт, кабартма, башка милли ашлар куела. Бер-берсенә кунакка ирешү, кич утыруларда нәкъ менә көзге кыр эшләре беткәч башлана. Соседние села сидеть, рукоделием заниматься. Күрше авылларга кунакка, кул эшләренә өйрәнергә йөргәннәр. Туйлар да шул вакытка туры китереп үткәрелгән. Сентябрьдә син дә бер, мин дә бер дип юккагына әйтмиләр. Табындагы татлы мул ризыклар да көзге муллык төрле халыкларның бердәмлеге билгесе. Югары Лашчы авыл җирлегендә татарлар чуашлар белән берләшеп матур яшиләр. Бездә менә быел эрккәгә гырып гадәтләребезне дәвам иттереп, уңыш бәйрәмен үткәрергә булдык. Бу бәйрәм инде элегелектән үткәрелеп килгән булса да, быел гысына күрше авылдан да кунакларыбызны чакырдык. Шуаш милләтеннән булсалар да, аларның үзләрендә дә уңыш бәйрәме үткәрелеп килә. Бәйрәм уңаеннан быелгы уңыш яшелчә, җиләк-җимешләрдән күргәзмә дә оештырганнар. Һәркем бакчасында үскән нигъмәтләрне алып килгән. Фанис Мөхәммәтов, Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадиров, Татарстан яңалыклары, Буа районы. Ә хәзер сүзне журналист Миңназим Сәфәров бирәбез, ул милли матбугат чараларына күзәтү ясар. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Biz bugün barыбызда тормыш дип аталучы базарда яшибез. Базарда исә биегебез Габдулла Тукай әйтмешли, берәү алдый шунда, берәү алдана. Алданмын дип тә алданырга була икән. Ватаным Татарстан газетасы бу теманы беренче битенә чыгарып биргән. Язмада сүз телефон аша ялганлап банктан бурычка акча алуны рәсмиләштерү очрагы турында бара. Казанда бер ялгызы ике бала үстерүче ханым мошенниклар икәнлегенә шикләнә 823 мең сумлык кредит камытын киеп куйган. Шуның нәтиҗәсендә ул хәзер 5 ел буе ай сайын 20 мең сумнан артык алынмаган бурычын түләп барырга тиеш була. Хукук саклау органнары да ярдәм итә алмый икән мондай очракта. Минем белән мондай хәл булмас дип әйтерлек түгел. Россиядә генә дә ел сайын 400 меңләп кеше телефон аша эш итүче мошенниклар корбаны була икән. Шул рәвешле ил халкы 3,5 миллиард сумлык акчасыннан колак кага. Алла саклаганлыгына саклый җәмәгать, сакланыйк. Әле кайчан гына укытучыдан да кадерлерәк, аннан да абруйлырак һөнәр иясе юк иде кебек. Ә бүген исә укытучы булмаган һәркем мәктәпне, андагы тәртипләрне гаепли. Ватан Татарстан газетасы журналисты әлеге мәсьәләне әти-әниләр ягына чыгып та, үзен укытучылар урынына куеп та шишәгә тырышкан. Мәктәптәге проблемаларның төбендә ни ятканлыгын исә психолог ачып биргән. Мәктәп яшендәге баласы булганнарның һәр кайсы да танышырга тиеш миңа калса мондай язма белән. Замана моңарчы икесебезгә дә кирип чыкмаган һөнәрләрне барлыкка китерә. Шундый һөнәрләрнең чираттагысы доулы. Аларның төп хезмәтләре таяныч терәк булу, кирәк урында назлы сүз белән юату, кыйлык истәү, куркыну кыйммәтү. Гади генә әйткәндә, булачак әни кешеләргә бала тапканда ярдәм итүче хатын-кызлар икән булар.
Үзен иләреннән яки кайнаналарыннан, дус хатыннарыннан таба алмаганны шулай акча түләп эзләүдер инде бу дип уйлап куясың әниләр өчен әни дигән язманы укыганда. Татарстан яшьләр газетасында инде ничә дистә еллар дәвамында чыгып килгән Сердәш сәхифәсенең чираттагысы дөнья күргән. Дөнья көткән кешеләрнең үз тормышларыннан алып язылган хикәятләре шандыра да, уйланырга да мәҗбүр итә. Кайвакыт әниләр дә ялгыша икән һәм бәхетле булдыңмы дип сорар идем дигән язмалар шундыйлардан. Безнең Мирас журналының сентябрь саны юл язмаларга бай булып чыккан. Каләм иясенең үзе күргәннәре турында бәйнә-бәйнә сөйләп аңлатуы ул юлларның укучыларына да шундый булганда хис итәргә мөмкинлек тудыра. Мирхайдар Фәйзинең күңелемне тартып калды. Абдрашид Ибраһимовның Ислам дөньясы һәм Ләбиб Леронның Калининградка сәфәре шундыйлардан. Беренчесендә классик язучыбыз үзенең абыйсы яшәгән Шыда авылыннан Орскига бар юлындагы тәэсирләре белән уртаклашса, ислам дөньясында татар сәясәтчесе һәм дин эшлеклесе Кытайның Тензин каласындагы хәлләр белән таныштыра. Безнең көннәргә килгәндә исә Ләбиб Лерон Калининград өлкәсендә каһарман шагыйребез Фатих Кәрим эзләре буйлап йөргәндә күргәннәрен тасвирлаган. Дөнья киң дияргә яратсак та, чынлыкта ул бер зур авыл кебек кенә. Кая гына барып чыксаң да, үзебезнең татарларга алар калдырган тарихи эзләргә тап буласың. Алга таба да шулай бер булып, эз калдырып яшәгән насыйп булса иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Бу атнада Татарстанда яңадан суыта. Бу хакта Республика гидрометеорология үзәге хәбәр итә. Төнлә түбән урыннарда термометр баганалары 2 градуска кадәр төшә. Шул ук вакытта синоптиклар билгеләп үткәнчә республикада атна буе төнлә һава температурасы 0-дән 5 градуска кадәр җылы була. Көндез 6 градустан 11 градуска кадәр җылыта. Бу атнада республикада явым-төшем күзәтелми. Бу антициклон йогынтысына бәйле. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. 1 октябрьдән башлап Россиядә аз керемле гаиләләргә беренче яки икенче бала туган, шулай ук баланы уллыкка алган өчен пособие алу тәртибе үзгәрә. Акча МИР картасына яки банк картасы бәйләнмәгән гадәти счетка күчерелә. МИР картасы иртә исәпкә баскан йөкле хатыннарга айлык пособие, йөклелек һәм бала табу, бала карау буенча пособиеләр алу өчен кирәк. Шулай ук 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалар өчен айлык түләүләр, 8 яшьтән алып 17 яшькә кадәрге балалар тәрбияләүче тулы булмаган гаиләләр айлык пособие алганда әлеге карталардан файдалана. Йөкле хатыннар шулай ук 8 яшьтән алып 17 яшькәчә балалар тәрбияләүче ялгыз ата-аналарга пособиеләр почта аша бирелми. Ә мәктәп яшендәге балаларга бер тапкыр бирелә торган пособиеләр теләсә нинди түләү системасы карталарына күчерелә. Кызыл позиция урамында 9 А номерлы йортта ремонт бара. 3 ай элек башланса да, әле кайчан бетүенең очы-кырые юк. Ремонтның ни өчен озакка сузылганын хәбәрчеләребез дә өйрәнеп кайтты. Мондый фотосурәтләр җыелмасы 5-нче катта урнашкан, һәр фатирында бар. Урамда гына түгел, яңгыр өйдә дә ява башлый. Штукатурка һәм абыйларда яңгыр җебеткән эзләр. Я вот стены я сама смывала долго. У меня давление. Вера Афанасьевага 75 яшь. Фатирдагы су басуны аңа бер үзенә генә хәл итәргә туры килә. Өлкән яшьтәге ханым ЖИОдан ярдәм сорап маташса да, су ага да ага. Через какое-то время пришли они, сказали, это мы сделаем. Birazdan килеп эшләрбез диделәр. Икенче көнне тагын шундый ук хәл. Шалтыраттым, тегендә монда йөгертәләр генә. Ишектән ишеккә йөреп күрешеләр белән берләшеп тә карыйлар. Файдасы юк. Яңадан ремонт ясарга кирәк. Йортта яшәүчеләр су тулы таз һәм чиләкләрне алыштырып кына тора. Бездә июль аеннан капиталь ремонт башланды. Түбәнне кайрып ташладылар. Әле дә капланмаган. Бары агач түбәгенә, ә яңгыр көн саен ява. Йортның түбәсен тиз арада ябырга кирәк, әмма эш тукталган. Әле бер, әле икенче бригада яллап эшләтәләр. Алар алышынып торгач, түбәдә ябучы юк. У меня первый рабочий день здесь. Я ничего не смогу сказать. Когда закончим, не знаю. А до вас кто здесь работал? Да я не знаю. Другая бригада. Өй түбәсендә шулай да ниндидер хәрәкәт бар. Әйтик, су үтмәсен өчен шушы рәвештә целлофан пленка ябылган. Все письма направили куда могли. С своей стороны мы делаем все, что можем. Мы не нанимали данного подрядчика, и давления на подрядчика мы не имеем. Казан мэриясе ремонтны тиз арада тәмамлау өчен барлык чараларда күрелә дип билгеләп үтте. Үз чиратында подрядчы оешма фатирларын яңгыр басучыларга китерелгән зыянны капларга әзер. Алия Галиуллина, Инна Данилова, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.
80 яшкә җиткән пенсионерны караучы, хезмәткә сәләтле эшләмәүче гражданнар акчалата компенсациягә исәп тота ала. Шул ук вакытта бергә яшәү факты һәм туганлык элемтәләре түләүләрне билгеләүгә йогынты ясамый. Компенсация пенсия фондының клиент хезмәтенә мөрәҗәгать иткән айдан билгеләнә. Түләүләр пенсионерга билгеләнгән пенсия белән бергә бирелә. Пенсионерны караучыларга пенсия коэффициентлары күчерелә, ә карау вакыты стажга кертелә. Өлкән кешене караучылар рәсми рәвештә пенсия, социаль өстәмә түләүләр алырга тиеш түгел. Шулай ук мәшгульлек үзәгендә эшсез сыйфатында тормаска тиеш. Компенсация түләүләрен электрон рәвештә гариза биреп, пенсия фондына бармыйча рәсмиләштерергә мөмкин. Казандагы Ширеккүл паркында реконструкция эшләре тәмамланып килә. Кыймалар ремонтланган, ә якын арада навигация һәм өстәмәкче архитектура формалар барлыкка килә. Быел Казансу елгасы яр буе Киров дамбасыннан Казан Кремленә, Милли китапханә бинасыннан Миллениум күперенә кадәр, шулай ук Салават күпере микрорайонында парк барлыкка килде. Шуның белән бергә хәзер Казанда Түбән Кабан күле яр буен төзүнең беренче һәм икенче этапларын гамәлгә ашыру тәмамланып килә. Фитнес үзәктән Назарбаев урамына кадәр территорияны кеше архитектура формалары, эскәмияләр, урыннар һәм навигация стендлары белән җиһазландыралар. Республиканың барлык сабыйлары балалар бакчасында урын белән тәэмин ителергә тиеш. Бу хакта иҗтимагый кабул итү бүлмәсендә 5-нче онлайн кабул итү элемтә барышында хәбәр ителде. Республикада 2000-гә якын балалар бакчасы бар, әмма урыннар барыбер җитми. Быел Казанда 1000 ярымнан артык урынга, шуның өстәвенә тагын 8 мәктәпкәчә учреждение ачуга әзерләнә. 5 балалар бакчасы демография милли проекты буенча, ә тагын 3-се торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проекты буенча төзелә. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруын тәкъдим итәбез. Студиябезнең кунагы поэзиягә тормышның үзеннән байтак хезмәт тәҗрибәсе алып килгән шагыйрә Флора Гыйзатуллина. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.